Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хабибуллина. Бүгенге чыгарылышта ниләр булачак? Кыры җиргә салган орлык, җилгә очкан акча, ни өчен көзге кырлык җәйгесеннән яман. Быел чәчкән орлык ашыкмаса ул эшкә ярамый. 7нче ай хезмәт хакы ала алмыйлар. Нигә эш бара, хуҗалыкларның хәле яхшырмый. Менә килә яракларны ашаучыларны балалар алып кача инде. Монда акча бирмәгән белә бит инде. Чит илләргә сәфәрләр, яңа икътисади базарлар һәм багланышларның яңа форматы. Безгә татарларга менә шушы ситуация белән файдаланырга кирәк дип уйлыйм. Мәүлид бәйрәме. Тарихка, асылларыбызга, динебезгә алып кайта. Рәхмәтләр арасында иң олы, иң зур рәхмәт ул да булса пәйгамбәребезнең килүе. Бүген тапшыруны авыл хуҗалыгыннан башларбыз. Республика кырларында хәл катлаулы кырлык дәвам итә һәм ул киләсе ел уңышын шик астына куя. Сентябрьдә явым-төшем 48 мм булырга тиеш икән, быел ул 4 мм-дан артмаган. Хуҗалыклар тишелмәгән орлыкка киткән чыгымын саный һәм язын кабат чәчәргә әзерләнә. 10 миллион сумын югалткан оешмалар бар. 2023 сынау елы булып тарихка керәчәк. Май-июньдәге кырау, җәйге кырылык, көзге яңгырларга өмет кенә булып калды. Табигатьтә һәм сатып алу базарында килеп туган хәл аграр тармакка ничек йогынты ясый? Рүзәл Шәрипов репортажы. Аны үсентесе чыккан уже берсенең, ул тик әзгенә булагы булган да. Берсе каптырып алган да инде. Хәзер уже үлгән инде уларлык. Эшкә ярамый. 10 майдан бирле яңгыр күрмәгән буа кырлары Мисыр далаларын хәтерләтә. Бу басу фермер Илмаз Калимуллинныкы. Дым җитмәвен күрсәтү өчен җиргә көрәк кертеп карый. Көзге культураларны быел 500 гектарга чәчкән. Бер ай узган, берни тишелмәгән. Ашлама кертү тракторларын ремонтлауга тотылган чыгымнарны санап 10 миллион сум киткән. Якын арада яңгыр яумаса, бу һавага очкан акча булачак ди. Быел чәчкән орлык ашыкмаса ул эшкә ярамый инде. Сулышлай калган, язгыны пересевать итәбез дә. Все. Уже яровой будай була, а зимой булмый. А зимой будайның дин отдачасы күбрәк, урожай да яхшырак була. Лишний тиге расход була инде безнең хозяйствога. 10 миллион юк сана. Кырда беренчедән менә шундый үсентеләр бар әлбәттә, ләкин беренчедән аларның яфраклары һәм тамырлары зәгыйф, ә инде икенчедән аларның яфраклары берәү-икәү генә кышны чыгар өчен алар ким дигәндә 3 булырга тиеш. Буада быел явым-төшем нормасының 10% да яумаган, технологияләр ярдәмендә генә уңышны гектарыннан 30 центнер җыя алганнар. Ашламаларга ышанып, августта 15 мең гектарга көзге культура чәчкәннәр. Моның өчен 360 миллион сум акча тотылган, әмма 100 кырның 20сендә генә берән-сәрән тишелгән. Сентябрь башындагы 2 яңгырның файдасы булмаган. Киштән яуганны иртән җил киптереп бетерә диләр. Кырлык быел гына түгел, былтыр да шулай иде. Секрет түгел, күп пересевация ителде, күп бозылды. Былтыр да шулай кырга чәчкән идек. Быел да шулай яңгыр булмасын дип чәчтек. Әле пока китәбез яңгырны. Семиналар бит әле бердә шытмаганда. Тешләсәң шылт итеп сана торган иген ятанды. Көз кыры килгәнлектән быел республикада техник культураларны өзлексез җыялар. Буаның шикәр заводы каршында йөк машиналарыннан башка еллардагыдан озынрак чират хасил булган. Барысы да чөгендерне тибеп биткәнче тапшырмакчы. Җирдә дым булмагач, авырлыгы быел булайда 2 тапкырга кимегән. Фермер Ринат Гайнетдинов 150 гектар шикәр чөгендере чәчкән. Яңгырлы урыннарда гектарыннан 600 центнер уңыш алса, кыры җирдә 300 центнер гына чыккан. Шегендердә удобрение бар, бөтен әйбер бар. Чисто, но яңгыр булмаган аркасында шегендер үсә алмый. Яңгыр яуган урыннарда бик әйбәт. Яңгыр яумаганда где-то 300. Әгәр вакытында затмасак, ул шегендер үзенең весын югалта. Ник дисәң, һава торышы, җәйге температура в любом случае кибе. Шул кешәтә. Ашламасы да әрмәгән хәтта. Теләшенең алан хуҗалыгы кырларда капкара, шу бүләннәр генә яшәреп тора. Монда көзен 500 гектар орыш һәм 650 гектар будай чәчкәннәр. Нибары 5% тишелгән. Октябрьдә яңгыр яуса, бер өлеше чыгар дип көтәләр. Көзге будай тормаклануын язында дәвам итә алса, орыш белән хәл кыенрак. Кышкы салкыннар башланганчы тамыры формалашмаса, ул эшиячәк. Орышны чәчүгә киткән чыгымны санап карасак та, хуҗалык 5 миллион сум югалтачак. Беренчедән семинаның энергиясе була. Вакытына тишелмәгәч. Һәм инде бу үсератында киләсе уңышка зыян сала. Һәм инде һәрбер культураның үзенең вакыты бар, өлгерә торган. Шушы вакытка сыйышмаячак безнең. Быелгы елда туфракны менә инде зур кәзләр чыгара, техника бик каты имгәндә дисәм була. Аны агрегатларның техникасы инде бер 2 тапкыр
рамнары үзелде, треннары чөп калган булды. Тош кебек каткан җирне эшкәртә алмыйлар, агрегатлар софтан чыга, бер тракторның двигателе ватылган, аны ремонтлау 500 меңгә төшкән. 2 елга чыдарга тиешле сука дисклары бер сезонда тузган. Шулай итеп хуҗалыкта запас чәчләр өчен генә дә 1 миллион сум тоталар. Бу акчага яңа бер трактор алып булыр иде диләр. Срочный ремонт, ул бит срочный запчастьта вот тоже бик анда вакытта бер несколько самира тиз-тиздән табыра кирәк, бәяләр кыйммәт алып кайтасың. Тем более хәзер менә хранение куялар, аны бит хранение куйгач, кыш көне, кыш көне таң ремонтлар әле ул тагын өстәмә чыгымнар сорыячак. Бу көннәрдә республика картасы менә шундый сары төстә диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Мисал өчен августта көнчыгыш районнар яшел булган. Бу анда аз булса да яңгыр яуганны аңлата. Татарстанның урта өлеше хәзер гомумән ак төскә якынлашкан. Бу Арча, Лаеш, Тәтеш районнарында яңгыр бөтенләй яумаган дигән сүз. Бер булып дип әйтгәндә, кереп, әйбәт кенә яңгыр яуган өлкә шушы Бөгелмә һәм Бөгелмәгә якын районнар. Бөгелмә, Ютазы, Азнакай районнары менә шу тураларда безнең ситуация более-менее начар түгел. Башка районнарда инде менә сез үзегез дә йөргәнсездер республика буенча, бигрәк тә менә безнең Буа зонасы, ул якта безнең язның беренче яртысында, җәйнең беренче яртысында анда явым-төшемнәр җитәрлек булса, инде икенче яртысында менә бу көзгә вакытлар, көзгә айларда инде сентябрь айларында анда гомумән шулай явым-төшемнәр булмады дип әйтерлек. Республиканың урта өлеше туры шулай ук яңгырларсыз, дымсыз тилмерә. Метеорологлар быел көз республикада берничә рекордны яңартты диләр. Уртача температура нормадан 4-7 градуска югары була. Сәбәбе көчле антициклонның хакимлек итүе. Көзен мондый һава торышы соңгы тапкыр 2015 елда булган. Көчле антициклон инде җимерләргә тиеш һәм безгә төньяктан менә полярный кушлык, облажный осадки алып килергә тиеш. Октябрь башыннан кояшлы көннәр, болытлы көннәр белән алышыначак һәм яңгырлар явым-төшем дефицитын шулай тулыландыра башлаячак дип көтелә. Ә температуралар инде күп еллык күрсәткечләргә якынлашыр дип көтәбез. Погодага без өйрәнергә тиешбез. Технологияларны үзгәртергә тиешбез, семиналарны карарга тиеш. Саратовская областька барып, Волгоградская областька барып белешергә кирәк. Ничек алар, нинди технологиялар белән алар урожай дала. Шуңа күрә безгә өйрәнергә кирәк. Пока вот кыз бар, кыш бар дигән кебек. Синоптиклар октябрьнең беренче атналарына яңгыр вәгъдә итә. Шунда җир дымга туеныр дип өметләнә игенчеләр. Әлегә бу авыл хуҗалыгы елы бары тик сынаулардан гына тора. Теләче һәм Буа районнарыннан Рузель Шарипов, Наил Абдуллин, Рамзли Гарипов, Игорь Романов, Адымнар. Килеп туган хәл базардагы бәя тотрыксызлыгы авыл хуҗалыгы предприятиеләренең икътисадына суга. Узган елдан ашлык запасының күп булып, быелгы уңышка бәянең төшүе, сөт сатып алу бәясенең түбән булуы, шул ук вакытта запас чәчләр ягулык кыйммәтләнү. Бу атнада 2 районнан хәбәр алдык. Яңа Шишмәнең 3 авылына килгән инвестор 1800 баш сыер фермаларын бетергән. Хезмәт хакы түләргә акча юк, ашлыкка бәя булмау, кредитларның проценты күтәрелү, шундый адымга барырга, терлекчелекне игенчелеккә алыштырырга мәҗбүр итә ди инвестор. Арча районының Тукай хуҗалыгында хезмәткәрләрнең берлешенә ярты елдан артык хезмәт хакы түли алмыйлар. Монда агрохолдинглар кебек зур инвестор түгел. Әлеге 2 райондагы предприятиеләр бүген җитештерүче алдында торган проблемаларны ачык күрсәтә. Рания Абдрахманова Арчага юл тотты. Мин 25 мең кредит түлим. Ай сайын. Менә аны бит салам белән печән белән түләп булмый. Гөлия Мөхәммәдиева Кушлавыч авылының Тукай хуҗалыгында 3 ай эшлим. Монда декрет ялын булып чыккан 4 баласы бар. Гаилә ай сайын 25 мең сум кредит түли, әмма майдан бирле хезмәт хакын алган юк ди. Акчаны яхшы язалар. Дөресен әйткәндә, акча әйбәт түләнә монда теге язылуы. Ну кулга акча керми. Әнә шул әзрәк балаларга акча булсын дип, шуңа чыгу инде. Менә шу бөтен нәрсә шул мәктәпләрдә әйберләр кыйбат, бөтен нәрсә хәзер. Кирәк инде дәфтәрдә кирәк алырга кирәк, бөтенесе кирәк. Шул ягы бар инде. Ну акча вакытында юк дип әйтерлек инде. Хуҗалыкта күптән эшләүчеләр хезмәт хакын марттан бирле бирмиләр ди. Миләүшә Гыймадиева шулай ук күп балалы әни. Җиде ай була акча алмаганга. Яшисе дә бар бит. Хаяннар күп тотмыйбыз инде үзе иде. Менә шул колхозда булсын дип, балаларга булышырга дип чыктык инде. Эшлибез инде. Зарплата гына юк. Беләнигә бер бала. Ну алмаган менә сентябрь айы белән 7 ай була инде. Соңгы тапкыр хезмәт хакын март айында, февраль өчен алдык ди хуҗалыкта эшләүчеләр. Ә ничек яшәргә? Иде пенсионер булганнар, иде шун белән бара инде. Менә кирәк яракларны ашаучыларны балалар алып кайтша инде. Монда акча бирмәгән белә бит инде. Булай хезмәт хакының айлар буе түләнмичә торган вакыты бар идеме?
Булгалады инде ул андый вакытлар. Ситуациядан ничектер чыгалар иде, түгеләр инде. Хәзер? Хәзер шушы менә 7 айга җитте инде. Тукай хуҗалыгында бүген 50ләп кеше эшли. Алар Кушлавы, Җилби һәм башка авыллардан. Араларында чит илдән килеп эшләүче мигрантлар да бар. Алар акча юклыктан зарланмый. Камерага әйтмәсәләр дә, үзара сөйләшкәндә, хуҗа түләмәсә, монда эшләмәс идек диделәр. Хуҗалык директорын эш урынында таптык. Рафик Хөснетдинов бу оешманы 2014 елдан җитәкли. Мин килгән елда монда 70 сыер бар иде. 22 үз балалары бар иде. Элеккеге хуҗаларның бурычын түләп, терлекнең баш санын, иген мәйданнарын арттырып 5-6 ел тотрыклыгына эшләгәннәр. Әмма 2021 елга корылык үзгәреш кертә. 21 елда без күп тырбашлар чәчеп, арапслар чәчеп, ул елны бик каза сухы булды бит инде. Шул елда безнең алган акчалар бар иде, зернага дип. Кредитлар алдык. Семинарга дигән ул елны засухы булган сәбәптә biz ашлыкка да нигә дә акча кайтара алмадык. Шуның сәбәпле менә без бүгенге көндә без уже ул елгы долларны менә бу ел түләп бетерәбез. Шуның өстәмәсенә без еще туктамадык. Ул вакытта безнең 295 сыер калган иде 20 елда. Шул көннән бирле хәбезне 330 арттырып барасыз. Бүген Тукай хуҗалыгында 600 баш мөгезле эре терлек бар һәм аларның санын ел сайын арттырырга гына җыйналар. Һәм елныкы елга туры килми ди җитәкчелек. Быелгы кебек хезмәт хакы түләп булмый торган елларда бар. Шул ук вакытта зур төзелешләр, кырган чырлары да булган. Әйтик, менә бу бинаны 2018 елда сафка бастырганнар. Ул 550 сыер сыйдырышлы, янәшәдә генә савым залы төзеп яталар. Әмма быелга иң беренче бурыч һәм ният хезмәткәрләргә хезмәт хакын түләп бетерү диләр. Хуҗалык барыбер да яңа технологиялар белән эшләргә тырыша. Яңа технологиялар кертә. Ул инде бу инвестор инде безнең яңа комплекс алды, тоналар ала, техникалар ала, тырыша, булдыра. Ул инде беткән алды менә аякка бастырып, тыргызып, шайтып тырышып эшләгәтә. Бүгенге көндә инде менә хәле әз генә шулайрак, авырак. Киләчәктә инде бу положениедән biz аны инде чыгып китер дип ышанып калабыз. Хуҗалыкта быелгы урып җыю эшләре тәмам. Кукурузны да алып бетергәннәр, хәзер синаш салалар. Терлек азыгы үзләренә җитәрлек, хәтта сатырга да әзерләгәннәр. 1000 рулон саламнары бар. Аны арзан бәядән хезмәткәрләренә дә бирәләр, әмма акчалата бирергә әлегә мөмкинлек юк диләр. Быел безнең бик авыр ел. Без узган ел яңалыклар җавап бетердек. Долларны ул бер вакытында специаль сөйләшеп, сәрәлке кыйбат булып, зарплата акчасын аңлатып кешеләргә давайте шу акча сәрәлек алып, без 2 атна почти заправка җәдек. Наличка сәрәлек алып, 2 тонна. Сөтнең бәясе булмады бу ел. Сөт бәясе булмаган аркасында 2,5 миллион яздан бирле ай сайын 2,5 миллион акча югалтып бардык. Хәзер хуҗалыкның хезмәткәрләре алдында 4 миллион сум бурычы бар икән. Яңа елга хәлләр бүтән зарплатаны бетерәчәкләр, Алла булса. Бүтән 4 миллион булмаганда күптә була. Бүтәнсен расчет ясап, бүтән премияны биреп бетерәбез. Эш булганга сине эшлибез инде. Акчасын бер бирер әле дип ие. Кешеләрнең хезмәт турындагы хокукы бозылган очраклар Татарстан прокуратурасының аерым контролендә тора. Быел прокурорлар 5000 очракта хезмәт турындагы законның үтәлмәвен ачыклаган. Шул исәптән Орчадагы хуҗалыкта да җитәкчегә берничә тапкыр кисәтү ясалган. Ай сайын махсус эшче төркем әлеге проблемага багышланган утырышлар уздыра. Анда хукук сакчылары, күзәтчелек органнары, оешма җитәкчеләре җыела. Алар ярдәме белән бүген бурыч итеп җыелган 484 миллион сум хезмәт хакы түләтелгән. Тикшерүләр нәтиҗәсендә халыкның хезмәт хокукларын саклау максатыннан судка 316 эш җибәрелә. 12 җинаять эше кузатыла. Прокуратура тарафыннан белгенлеккә чыгарга торган предприятиеләрдә хезмәт хакы бурычын түләтүгә дә аерым игътибар бирелә. Татарстанда хезмәт хакы буенча әҗәтнең 36% шундый оешмаларга туры килә. Бүген хезмәт хакы иң еш түләнми торган өлкә төзелеш. Быел прокуратура катнашыннан соң бер оешма 90 миллион, икенчесе 22 миллион сум хезмәт хакын түли алган. Бер яктан Орчаның 4 миллионы бу зур саннар янында тамчы кебек. Ләкин башка эш урыны булмаган авыл гаиләләре өчен 7 айлык хезмәт хакы бердән-бер керем чыганагы һәм бар булган мөлкәт. Арча районыннан Рания Абдрахманова, Алмаз Зиядинов, Наил Абдуллин, Адымнар. Бу атнаның рәсми вакыйгалар көндәлегенә күз салсак, без республика рәисенең чит илләр буенча эшчәнлеге дәвам итүен күрербез. Ул атна башында Казакстан белән Төркмәнстанга барды. Астанада Иннопром сәнәгать күргәзмәсендә бер юлы 4 премьер-министрга Россиядән Михаил Мишустин, Белоруссиядән Роман Головченко, Казакстаннан Алихан Смаилов, Кыргызстаннан Акылбак Җапаровка республиканың икътисади мөмкинлекләрен тәкъдим итте. Казакстан президенты Касым Жомарт Токаев белән аерым очрашып сөйләштеләр.
Түркменстанда Рөстәм Миннеханов Гурбангулы һәм Сердар Берді Мөхәммәдовлар белән күреште. Узган атнада исә безгә Үзбәкстан премьер-министры килгән иде. Бу җомгада Россиянең Тышкы эшләр министрлыгы Әфганстан буенча киңәшмә органы утырышын Казанда уздырды. Шул рәвешле Татарстан халыкара дәрәҗәдәге вакыйгалар белән яши. Ел башыннан республика делегациясе ким дигәндә 14 тапкыр чит илгә сәфәр кылган. Политологлар, тәҗрибәле экспертлар әйтүенчә, Татарстан илнең әйдәп баручы төбәге буларак Россиягә көнчыгышка, шәрыкка борылыш ясарга ярдәм итә. Гөлназ Сәйфетдинова Татарстанга бирелгән роль һәм аның нәтиҗәсе турында КФОның Халыкара мөнәсәбәтләр институтында кафедра мөдире Раил Фәхретдинов белән әңгәмә курды. Бу атнада гына Рөстәм Миннеханов Казакстанда булды, Түркменстанга барды, һәр кайда ил җитәкчеләре белән очраша. Барлык төбәк башлыкларын да, губернаторларын да андый дәрәҗәдә кабул итмиләр. Бу чыннан да зур җаваплылык та, дәрәҗәдә. Сезнең фикергезчә, бу фактлар нәрсәне аңлата? Россия тарихында бу традиция кирип киткән дип әйтәсем килә минем. Менә мәсәлән 10нчы гасырларның 17нче гасырлар вакытта татарның йомышлы татар, ягъни русча бу служилый татары була инде. Менә әйтик, Ливон сугышы бик четерекле замана бит инде. Аннан соң соңрак чорлар 17нче гасырда теге смутный времяларны алып, шул вакытта рус хөкүмәте татарларга мөрәҗәгать итә. Әле күп кеше дә аны белми дә инде. Мәсәлән, Ливон сугышы вакытында рус гаскәренең командующий татар була, шул ук Шахали билгеле. Әйтик, менә әнә шул смутный время вакытында татарлар бик нык катнашалар Мәскәүне, Польша гаскәрләрен ку процессында. Ләкин алар соң тиз онытыла нишлектер. Безнең рәисебезнең шикелләрдә йөрү, монда бит теге гарәп илләре генә түгел, менә сиздә әйтмешли Түркменстан, Казакстан, ягъни татарлар менә бүгенге көндә Төрки, мөселман халыкларның аларны менә Рәсәйнең сәяси өлешендә дип әйтгәндә беренче чиратта менә шул безнең дуслар булырга тиеш дип күрәбез инде без һәм Татарстан монда аерым бер роль уйный, әлбәттә. Монысы бер. Икенчедән безнең рәисебез күп йөри инде, әлбәттә, анысы менә татарның дәрәҗәсен күтәрә дип аңлыйм мин аны. Тагын бер тәэсир әйтәсем килә. Мин аны ешкана әйтәм. Әнә заманында безнең президентыбыз Путин турында сүз бара, әйтте бит, русские это государственно образующая нация дип. Менә шушы заманалар күрсәтә, татарлар рус шикелле шул государственно образующая нация. Казакстанга сәфәрен алсак, ул Россия хөкүмәте рәисе җитәкчелегендә иде. Пленар утырышта Рөстәм Миннехановка да сүз бирделәр. Бүгенге катлаулы шартларда Россия белән башка илләр белән мөнәсәбәтләрен ныгытуда аның абруе, ныклы сүзе никадәр әһәмиятле? Безнең рәисебезнең менә бу визитлары бик бит инде, нәтиҗәсе дә бик күренеп тора. Шуңа да бер җавабыз инде бераздан киләчәктә аны Россия дәүләтенең бер нигә алмасалар ярый инде дип уйлап торабыз. Шуңа игътибар итәргә кирәк. Әле теге бер 10 ел элек, Татарстан бер регион дип кына карыйлар бит инде. Бүгенге көндә Татарстан ул Россиянең менә сәясәтен алга таба алып бара торган регионнарның берсе. Менә шунысы да кызык, әле бит ул Башкортстан, Чувашиялар андый рольне уйнамыйлар. Бүген кайбер телеграм каналларда Рөстәм Миннехановны федераль дәрәҗәдәге рәис дип атадылар, янәсе аны башка губернаторлар белән бер сафка куеп карау кирәкмәгәнлегенә ишарә ясаулары. Вазифасының исемен дә үзгәрттеләр, әмма аңа карап Татарстан җитәкчесенең дәрәҗәсе кимемәде, киресенчә яңа баскычка чыкты. Сезнеңчә ничек? Мин бу фикер белән килешәм. Әлбәттә, Татарстан 90нчы еллардан башлап аерым бер урын алып тора, гади гына регион түгел дип уйлыйм мин. Менә мәсәлән, мин хәтерлим, безнең теге универсиада вакытында миңа шул килгән кунаклар белән очрашырга туры килде. Аларда менә сизелә ул, менә Татарстан ничәктер шундый бай, ничәктер алга таба бара, ничә бездә шулай түгелсең дип, алар инде аны ачык, кайберсе инде ачык күңел белән сөйләгәндер, кайберсе теге начар күңел белән сөйләгәндер, ләкин шул вакытта шундый фикерләр бар и ул бүгенге көндә дә бар. Безгә татарларга менә шушы ситуация белән файдаланырга кирәк дип уйлыйм. Һәм моны Рөстәм Нургалиевич аңлый. Фикерләрегез өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз.
Бу атнада календарда яңа истәлекле дата барлыкка килде. Бүген Донецк, Луганск халык республикалары, Запорожье белән Херсон өлкәләренең Россиягә кушылган көне. Бер ел элек референдум уздырылган иде. Бүген Рөстәм Миңнеханов яңа төбәкләрен төзекләндерү буенча зур эш алып барылуын әйтте. Впереди большой этап восстановления. Мы эту работу уже начали, приступили, работаем. Мы понимаем, что эти люди мужественно отстаивают интересы, свои права быть вместе с Россией. И мы их должны поддержать. Давайте аплодисментами поздравим наших коллег. Adımlarına devam etəbiz. Atlanın ғибрәтлі хәлләре, sabaqları, həm tırmışqa yumurlu qaraş bizin Qodaq səhifəsində söz Daniel Safarovqa. Исәнмесез. Шушы көннәрдә Омскида уңайсыз хәл килеп чыкты. Рәсми чарада губернаторның ни исемен, ни әтисе исемен искә төшерә алмадылар. Әле бит кайда? Инаугурация тантанасында. Әле бит кем? Президент полпреды. В должность губернатора вступает наш товарищ Хаценко. Виталий Павлович. Русларда уңайсыз. Кешенең исемен дә отчествосында истә калдырырга кирәк. Татарда җиңелрәк. Бездә әфәнде дигән тылсымлы сүз бар. Ул бик еш коткара. Субъектның нинди генә улуг кеше булуына карамастан, теләсә кайсы отчествоны алыштыра. Русларга да шундый бер универсаль сүз кирәклеге көн кебек ачык. В должность губернатора вступает наш товарищ Хаценко. Виталий Павлович. Привет от Михаила Ивановича. Тиздән кибетләрдә казылык югалмагае. Һәрхәлдә Дәүләт Думасы депутаты Владимир Бурматов шундый канун проекты әзерли. Аның әйтүенчә, ат итен илдә тыярга кирәк. Чөнки әлеге жанварны иткә дип шалу ул гуманный гамәл түгел, хәтта кыргыйлык. Это же не наш метод. Где гуманизм? Депутат кисәтә, федераль канун буенча теләсә кайсы жанварны үтерү ул җинаять санала. Алайса тавык сою да җинаять микән? Кәҗәнең дә бар җаны. Кызык бит әле бу. Үтерергә яраган һәм үтерергә ярамаган хайваннарның исемлеге белән берәр рәсми документ бармы? Менә буларын соярга ярый, ә буларын негуманны дигән. Огласите весь список, пожалуйста. Импортозамещение дигән сүз лексиконыбыз түренә узды. Әшин барлыкта төрлечә килеп чыга. Менә бер акыллы баш Россиядә җитештерелгән җиһазны сүтеп карый. Дөресрәге анда бер генә деталь Россиянеке икән. Һәм ни кызык, аны алып атсаң да, бар да яхшы эшли ди. И работающий монитор без российского процессора. Вуаля, все работает. Ура! Заработало! Баксаң, тендер отар өчен җиһазда Россиядә җитештерелгән компонентлар булырга тиеш икән. Мөгаен алар монда шуның өчен генә файдаланылгандыр да. Бәясе буенча берни әйтә алмыйм. Гомумән бүгенге инфляция белән бәяләр турында уйларга да куркыныч. Чит ил товарларына да, үзебезнекенә дә. Бүгенге хәлне финанс министры Антон Силуановтан да төгәлрәк әйтеп булмастыр. В интернете прочитал, мне кажется, правильную мысль по инфляции. Там написано было, что если не покупать, то цены нормальные. Бу көннәрдә мөселманнар бер-берсенә Мәүлид мүбәрәк булсын дип эндәшә. Мәүлид ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне. Гомумән исламда зурлап билгеләп үтелә торган берничә бәйрәм бар. Ураза, Корбан гаетләре безнең республикада Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул иткән көндә истәлекле дата буларак дәрәҗәле итеп уздырыла. Менә соңгы елларда Мәүлид тә үзенә күбрәк кешене җәлеп итә. Татарстан мусульманнарын Рөстәм Миңнеханов котлады. Бәйрәм уңаеннан борынгы Булгарның Ак мәчетендә уздырылган тантанага Минтимер Шәймиев килде. Совет чорында ярамаган иң катгы елларда да өйләрдә шәм нурында уздырылган бәйрәмнең асылы һәм аның безгә кайтуы Илдар Сафиуллин репортажында. Син бездән сайланган расул, син килдең дәгъват белән. Әлеге мөнәҗәт ай тулды дип атала. Бу тарихи әсәр 622 елда Мәккәдән килүче Мөхәммәдне Мәдинә шәһәре халкы шулай көйләп каршы алган диләр. Без Сәйид Даудхан Сөйинов гаиләсендә аның нәсел тамырлары Мөхәммәд пәйгамбәргә барып тоташа. Шуңа зур җаваплылык тиеп яшибез ди ул. Пәйгамбәр нәселеннән дип аның белән мактанып, горурланып, кеше гөнаһка керергә мөмкин. Шуңа күрә без
Безнең вазифабыз күбрәк кешеләрне өйрәтү, кешеләрне дингә чакыру, кешеләрне тәрбияләү. Сүйеновлар 2008 елда Таджикстаннан Казанга күченгән, мәдрәсәдә Риода дин белеме алганнар, татарча өйрәнгәннәр. Хәзер Кол Шәриф мәчетендә һәм диния нәзәрәтендә дингә хезмәт итәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләрен яшәеше, шу тормышы аны гыйбрәт, үрнәк, ул үзенә эшләгән эшләре белән дә шушы дингә чакыра иде. Сәйид Даудхан Сүйенов бу атнада Казанда һәм Булгарда уздырылган тантаналарда мөнәҗәтләр укыды, кунаклар белән орлашты. Безнең мөселманнар тормышында бик күренекле көн. Безнең пәйгамбәребезнең туган көне, Мәүлид бәйрәме. Булгар җиренә бәйрәм уңайыннан Минтимер Шәймиев килгән иде. Бу изге урын нәкъ менә Татарстанның беренче президенты тәкъдиме белән торгызылды. Ул бу елы килгәч тә мондагы үзгәрешләргә соклануын яшермәде. Эш алга табуда дәвам итәчәк диде. Менә шундый изге бәйрәмнәрнең тарихи урында зурлап оештырылуы дөрес фикер булуын аз сызыклый. Тарихи байлыкка ия урын, изге урын бу. Бит моны пәйгамбәребез туган көнне сөйлим. Мәүлиднең колачлы итеп үткәрелүе күркәм күренеш ди Цизрин шәһәренең баш имамы Илгизәр хәзрәт. Ул Булгардагы Ислам академиясендә магистратурада укый. Гыйбадәт йолаларны күреп үскән. Бездә бер вакытта Совет вакытында да атеизм чырларында Мәүлид бәйрәмнәре үткәзәләр иде. Йолаларны рөхсәт итәләр. Аны йола дип, традиция дип, аңа бәйләнмиләр иде бит. Шуңа иендә кеше Коръән мәҗит үткәзәме, анда Мәүлид үткәзәме, иендәгегә тыгылмыйлар иде. Безнең якларда Мәүлидне элек зурлап уздырмаганнар диярлек, чөнки халык булайда дини булган Мөхәммәд пәйгамбәрне көн саен искә алганнар. Бу бәйрәмне Истанбул һәм Мисырда укыган имамнар алып кайта. Бүген ул дини тормышның бер күркәм бизәгенә әверелде. Рәхмәтләр арасында иң олы, иң зур рәхмәт ул да булса пәйгамбәребезнең килүе. Чөнки Коръәндә килә: "Ва марсалнака илля рахмәтәл лил аламин". Эй Мөхәммәд, без сине галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек. Иң зур рәхмәткә без синергә шатланырга тиеш булабыз. Мәүлид гарәпчәдән тәрҗемә иткәндә туу дигәнне аңлата, Мәүлид ан-Наби Мөхәммәд пәйгамбәрнең дөньяга килүе дигән сүз. Аның аша Коръән иңә. Ал-Мәүлид, кама кала Аллаһу азза ва джалл. Мөхәммәд пәйгамбәрнең дөньяга килүе галәмгә рәхмәт билгесе, чөнки ул халыкларның дус, тату һәм бердәм, мәрхәмәтле булып яшәргән ди. Дөрес кыйбла күрсәткән, ислам дине ерак аралардан Булгар җиренә дә килеп җиткән. Шуңа күрә без рәхмәт йөзеннән ел саен Мәүлид бәйрәмен уздырабыз. Менә бу академиядагы ислам мирасын өйрәнү үзәге, монда борынгы чорлардан ук дин белгечләренең, әдипләрнең хезмәтләре тәкъдим ителгән. Мәүлидкә килгән кунаклар да алар белән танышты. Борынгы китапларны, кулъязмаларны өйрәнүне дәвам итәләр. Исламда булган, мәсәлән, безнең дин галимнәребез, аларның бу өлкәдә керткән өлеше, моны ул мөһим безгә. Яшерен батырын түгел, 80 ел буе ул темалар ябык иде. Дөнья, ислам дөньясы китеп барды алга. Шул мирасны хәзер күтәреп, дөньяга танытырга кирәк. Беренче чиратта дөньяга танытырга кирәк. Безнең дөнья фақат Мәрҗәнине генә беләләр. Мәрҗәни һәм Муса Бегиев. Мәүлид ан-Наби бәйрәмендә иң күркәм күренешләрнең берсе күмәкләшеп дуга кылу. Бу асыл сифат диелә диндә. Гомумән мөселманнар өчен уртага салып фикер алышу, өмәйтеп эшләү дигән төшенчә гасырлардан килә. Менә мисал өчен Булгар җирендә төзелгән әлеге объектларда бердәм булып башкарылган хезмәт нәтиҗәсе. Хәзерге вакытта без Ислам академиясе белән Ак мәчет арасында басып торабыз. Бирдә әлегә бушлык, ләкин Минтимер Шәймиев әйтүенчә, якын киләчәктә бирдә берсеннән-берсе затлы, зиннәтле корылмалар төзеләчәк. Төп шарт алар ислам динен саклау өчен хезмәт итәргә тиеш. Шулай булганда тарихыбыз да, милли мирасыбыз да онытылмас. Казаннан һәм Булгардан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зетдинов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Сентябрьнең соңгы көне иде бу. Бу атнада торнаулар китте. Татарстанның кайбер районнарында аларның җылы якка чуларын күргәннәр. Халык сынамышы буенча торна киткәннән соң 3 атнадан беренче тапкыр суыта икән. Торнаулар республиканың һәр районында диярлек бар. Мөгечләр әйтүенчә, бу кышлар әле 2020 елга кадәр сирәк саналган, соңгы елларда арта башлаганнар. Күмәкләшеп яшәүче бу кышлар озын юлга бергә кузгала, һаваларда торна тавышы гына кала. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тамам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән-сау булыгыз.